Энже тойны үткәргән вакытта бит мин шунда шундый дулкынлану булды бит. Мин үземне 17 яшьлек бер сабый бер кыз иттереп хис иттем беренчедән бит. Шул шаклы волноваться иттем. Как будто беренче тапкыр кияүгә чыгам. Әйе, беренче тапкыр кияүгә Нидә шулай? Мин ул кадәр волнение булмаган иде. Сез анда туй күлмәкләре кигәнегез бит Зөфия Ул апа. вакытта я үтем соңга калмый гына килеп җитсә ярар иде дип волноваться итү шул гына булгандыр ул вакытта. Ә монда инде нәрсә? Шул шаклы ис китмәле. Җәүитем вообще телдән язды. Иртән туганнар бит инде өйдә. Йөрим әйме сәгать 7-дә тордым, туда суда йөрим, сәгать 2-гә барырга кирәк име. Зөлфия әйтә, ник дулкынланасың син? Теге апалар күрен карап торалар икән инде. Минем абый бер туган инде өйдә. Менә мин әйтәм, шундый ни халат, үзем беренче тапкыр өйләнгән шикелле. Дулкынлану, анан бит әле ул яшьлек белән бит теге җилбәзәк чагыймы, ни уйлап та бетермисең. Ә бит монда һәр нәрсә уйланылган булырга тиеш. Җиренә җиткереп эшләргә килгән чакырган кунагын киләме? Тегесе вакытында буламы? Аның бит мәшәкате дә башкачарак. Шуңа күрә дулкынланганбыздыр инде. Юк, дулкынланасың инде. Но сез бит инде барыбер күпме туйлар алып баргансың, Җәүит. Шуңа күрә ул сезнең өчен бик авыр булгандыр дип уйламыйм. Юк, киресенчә. Ул бит кеше туе. Үзеңнеке. Менә безнең бит ул без элек өйләнешкән вакытта бит безнең балалар да юк. Бер нәрсә уйламасаң анда яшьлек. Шуны гына әйтәсең килә, анда яшьлектә бит мәхәббәт кавыштыра. Менә сезнең шул кавыштырган мәхәббәт бүгенге көндә ничек булды 30 елдан соң? Әйтегез әле. Һаман да шулай. Әйт. Безнең әле 30 ел яшәгән кебек тә түгел. Менә мин аңа исем китә. Миңа әле үземә 30 яшь юк. Җавит нинди 30 ел яшик дигән. Менә Шул вакыттагы мәхәббәт хәзер дә калган да. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Күңел яшь. Һәм инде һәр кем үз яшен белмичә яшәргә тиеш. Календарьга, паспортка сирәгрәк күз салырга кирәк. Шуңа күрә без сәгатьтә йөритмибез, без вакытны да белмибез. Без шуңа күрә һәр вакытта да менә ничек дип әйтим, үзебезнең яшебезне хәтта без Сизмибез күңел 17дә, чөнки менә мин үземнең улымнан да яшерәк егетләр белән әйбит. Менә үземнең яшьтәшләрем кебек сөйләшәм. Онытып җибәрәм. Өйгә кайткач кына үземнең әни икәнемне аңлыйм. Балалар картайып бетте инде, без үзебез хана шул килеш. Беләсезме, ни өчен мәхәббәт саклана? Чөнки безне бит беркем таныштырмаган. Без бер-беребезне тапканбыз. Бала вакыттан ук бер-беребезне белеп, кулга-кул тотынышып, бала вакыттан ук сәхнәләрдә чыгыш ясап бергә үскәч, менә мин исемгә китә шул чаклы гомернең тиз үтүенә генә. Әзинә шул гомерне әзрәк туктатып торгайды вакыт дигән әйберне менә. Ну 30 Тукта ник чабасың. 30 ел гомерегез бушка үтмәгән ике балагыз, субханалла. Уныгыбыз бар, тагын берсе туарга тора Алла бирсә. Дип кенә торабыз. Бәхет сезгә бәхет ярыймы балаларыгызга. Рәхмәт. Молодцы, шундый матурлар, яшьләр. Акчарлык газетасын укучыларга, яздырып алучыларга бары тик бер теләк, чыннан да тормышның кадерен белеп, тормыштан ям табып, яраткан кешеләрең белән гомер кичерергә язсын. Һәм инде күңел һәр вакыт яшь булсын. Һәм инде бу тормышның гүзәллеге, матурлыгы, әлдә бу дөньяда мәхәббәт бар, сөю бар, һәм инде ярату бар. Шәп әйттемме? Амин. Авызга кәнфит капкан вакыт туры килде. Тамашачылар дөрес аңласыннар бит. Бу Акчарлык газетасын укучылар. Теге Зөлфия Шакирова күңелем яшь дип әйткән, авызында протезы төшәм дип уйлый. Авызымдагы бөтен тешем үземнеке. Авызда кәнфит йөргән. Нидә кәнфит? Топ инде интервью ала башлагач.